Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Хәерле көн, исәнмесез Васил Аязович. Беренче сорау, әлбәттә, ул президент билгеләгән бурыч турында булыр. Менә президент үзенең еллык юлламасында татар халкының үсеш стратегиясын билгеләү бурычын куйды. Әмма мин беләм, сез менә бу вазифага алынганнан бирле, Милли шура рәисе булып килгәннән бирле, шушы стратегияны булдыру һәм аны тормышка ашыру өстендә эшлисез. Һәм бер ел элек сезнең белән сөйләшкәндә без бу мәсьәлә буенча да сөйләштек, сезнең җавапларны да ишеттек. Менә бу юнәлештә эш хәзер ничек бара? Татар халкының үсеш стратегиясын билгеләп булдымы инде аны дип әйтәсе килә, һәм инициатив төркемгә кемнәр киләчәк? Bu iş ничек оештырылачак мына шул вакытта? Хәерле көннәр, Алсу ханым. Хактан да без әйтәбез бит инде былтыр безнең съезд үткәннән соң, Милли шураны сайлаганнан соң мин иң беренче итеп үзем каршында һәм исполком каршында шундый бурыч куйган идем. Безгә кирәк стратегия дип. Менә шушы бер ел эчендә без шушы стратегия эчендә караганда аны без бәләкәй генә кысынрак итеп алган идек. Без аны иң беренче исполкомның эше буенча стратегия дип караган идек. Менә быел инде субханалла безнең президентыбыз Рустам Нургалиевич үзенең юлламасы вакытында ул бүтән татарларның стратегиясе турында әйтте. Кактан да менә караганда без үткәннәргә таялып бүгенгене ныклап карап, киләчәккә татарларның стратегиясе турында дип, без аны үзебезгә команда итеп хуплап алдык. Һәм икенче көннек инде үзебезнең күп кенә җитәкчеләрне чакырып, шушы стратегияны иң беренче юлламада безнең президентыбыз ничек итеп әйткән, төп бурычлар шуннан чыгачак. Шуңа карап үзебезнең эшне башлап җибәрдек. Һәм әйтәсем килә инде бүген көндә әле безнең шушы стратегия буенча халкыбызга күрсәтерлек материалыбыз юк. Чөнки бу стратегияны без әйтәбез бит инде, әгәр Татарстанның 100 еллыгын карасак та, шуңа карапмы, соңгы 90 еллар башыннан Татарстанның карап, татарларның кайда яшәгәннәрен без әйтәбез, дөнья күләмендә 100 миллионлап татар яши, 10 миллионлап татар яши дип инде. Шуңа күрә менә һәрберсенә дә барып җитәрлек ит өчен безнең әле материалы юк. Монда хактан да төрле яклардан эшләргә була. Һәм безнең инде социологиягыннан, халыкның фикере буенчамы, шәхесләр буенчамы, Татарстан, Россия, дөнья күләмендә нинди чаралар, нинди вакытлар алынырга тиеш дип, менә без инде түгәрәк өстәлләр арасында аның белән эшли башладык. Мине бик нык хуплый безнең күп кенә шәхесләр үзләренең шушы стратегияда катнашырга теләкләрен белдерәләр һәм һәр вакытта да әйтәләр, кайда барырга кирәк, ничек китәргә дип. Менә без бүген үзебезнең конгрессның бинасында бу интервьюны бирәбез. Безнең президентыбызның юлламасында әйтте, бөтен дөнья татар конгрессы шушы стратегияны ясау буенча җаваплы дип. Шуңа күрә без бөтен материалны, кешеләрне монда туплыйбыз. Һәм үзебезнең сайтны, һәм үзебезнең газетларны монда иң беренче итеп күрсәтәбез. Һәм менә инде мин үзебезнең идарәгә шундый бурыч куйдым. Без сайтта бер бит ачабыз. Һәм стратегия буйлган бөтен сораулар, тәкъдимнәр, утырышлар, түгәрәк өстәлләрне шунда урнаштырып, шунда ук комментарийлар да булачак. Бу безнең булай инде эшли торган эш. Һәм аннан карап без үзебезгә нинди фикерләр, нинди тәкъдимнәрне карап шунда кушачакбыз. Ләкин әйтәсем килә, менә без хактан да моны 3 чиракка бүлмәкче булабыз. Беренче кыска вакыт өчен. Кыска вакыт өчен дигәндә, ул безнең уйламыйча 20нче ел белән бетәчәк. Чөнки безнең анда Татарстанның 100 еллыгы, халык саны алулары белән без инде моңа бик матур гына әзерләнеп, андый мөмкинлекләрне бирергә тиешбез. Без үзебезнең Татарстанның 100 еллыгы белән горурланып кына түгел, менә шу 100 буенча ничек эшләгәннәр һәм алга
Біз һәр вакытта да менә универсиада үткәрәбезме, чемпионатлар үткәрәбезме, аның турында гына хыялламыйбыз, аны гына үткәрмибез. Без әйтәбез, киләчәктә безнең Татарстан өчен, татарлар өчен нинди файдасы булыр дип. Менә без дә шулай дип әйтәбез. Бу Татарстанның 100 еллыгын үткәрү вакытта безгә киләчәккә нинди файдасы да булачак. Анда күп кенә әйберләрне язып калдырырга кирәк. Ансы беренче, икенчесе инде без әйтәбез, икенче уртача срок инде ул 20-30 елларга, 2030 елларга булырга тиеш. Чөнки менә 20-дан 30-га хәлле 10 ел. 10 ел тарих ягыннан әгәр дә артка китсәк, ул күп түгел. 2 генә пятилетка дип әйтәбез инде. Ләкин бүгенге интернет, бүгенге технологиялар вакытында 10 ел безнең өчен күп чара. Вакыт тиз үзгәрә, технология тиз үзгәрә, кичә әле хыялланган әйбер бүген иртә белән уже тормышка ашыла. Шуңа күрә безнеңчә уртача һәм озакка дип әйтәбез, анысы 2050 елга. Бу хактан да озак чара буенча, озак еллар буенча, ләкин без үзебезнең 2050 елда кайда барып чыгабыз, нәрсә эшләргә кирәк, аларны да без күреп торырга тиешбез. Ансы бер. Икенчесе, без әйтәбез инде татар халкы өчен иң мөһим әйберләрнең берсе бу стратегия татар халкын берләштерә торган. Берләштерә. Шуңа күрә бүген төрле фикерләр әйтә, берсе әйтә, миңа булай гына кирәк, берсе әйтә, миңа булай гына кирәк, күп халык әйтә. Бу стратегия бүген язылган вакытта халыкны берләштерергә тиеш. Берләштерергә тиеш, без татарлар дип. Без татарлар дип. Татарлар дигәндә, әгәр дә син татарча сөйләшә беләсеңме, яза беләсеңме, укый беләсеңме, уйлый беләсеңме, фикер йөртә беләсеңме, ләкин син рухың белән татар, ләкин татар булсаң да син анда сөйләшә алмыйсың, ләкин син татар. Шуңа күрә менә без Татарстандамы, Россия күләмендә, чит илләрдә барыбыз да татар дип үзебезне саныйбыз икән, бу бөтен татарларны берләштерә торган булырга тиеш. Шул ук татарлар дигәндә без әйтәбез дин дип. Безнең татарлар арасында мөселманнар да бар, мөселман булмаганнар да бар, атеистлар да бар. Шуңа күрә ул без дин дигәндә ислам гына түгел. Дин ягыннан ул бөтенесендә бергә дингә кергәннәрне дә, кергәннәрнең кайсакларны алар барсында тагын берләштерергә тиеш. Шуңа күрә без аны бүтән яклап карарга тиешбез. Һәм әйтәбез инде, бу безнең стратегия Татарстанда яшәүче татарларына өчен түгел бу. Без барыбызга да, Татарстанда да, Рәсәйдә дә, дөнья күләмендә дә. Ләкин син кайда торуыңа карап, яшәүеңә карап, анда төрле мөмкинлекләр булачак. Татарстанда безнең үзебезнең республика законыбыз бар, дәүләт ике теле турында. Монда төпләп, ныклап, безнең күп кенә татарлар әйтә, Казан, Татарстан безнең тарихи башкалабыз, туган ягыбыз, шуңа күрә менә килгәчтән бөтенләй бер монда булырга тиеш. Рәсәй күләмендә төрле субъектларда төрле отношения бар, ләкин Рәсәй законы бар. Анда да язылган, бик матур иде. Менә шуның күләмендә без. Дөнья күләмендә чит илләрдә төрле җирдә төрлечә, ләкин анда күп кенә илләрдә теге татарлыкмы, бүтәнләрме һәр вакытта аларны хуплыйлар һәм эшкә алып. Шуңа күрә менә бу бөтен татарларга кайда гына яшәсәм дә, менә шушы закон күләмендә бөтен нәрсә ул мөмкинлекләрне бирергә тиеш. Шуңа күрә менә без уйлап әйткәндә инде шушы стратегия буенча, бөтен нәрсәләр буенча төп фикерне без хәзер инде каркас ясыйбыз. Менә төрле яклар буенча, озынлыгы буенча, берләштерү буенча, өлкәләр буенча, яшьләр буенча, шул ук әйтәбез татар дигәчтен татар милләте. Безнең Роберт әйтә, Миннулин, син татар телен белмәсәң дә татар буласың. Ләкин милләт телсез була алмый дип. Шуңа күрә безнең иң беренче тел. Тел булгачтан без әйтәбез инде гаилә. Гаилә, әгәр дә татар гаиләсендә татарча сөйләшеп балаңа бирсәң, без әйтәбез җиңелрәк була дип. Икенче караганда дәүләт. Безгә балалар бакчалары кирәк, безгә мәктәпләр кирәк, безгә милли университет кирәк, безгә мондый кирәк, китаплар чыгара кирәк, мультфильмнар кирәкләр, төрле чыгарышлар булырга тиеш, телевидениедә, радиода бөтен нәрсә, бу инде дәүләт эше. Дәүләт аны безнең яктан бүген хуплый, ләкин ул җитәме безгә? Кеше барып җитә аламы аңа, күрә аламы, мөмкинлекләре без алайтырга тиешбез. Шуңа күрә ана теле интернет буенча безнең педагоглар, тәрбиячеләр бөтенесе аларны әзерләргә кирәк, халыкка бирергә кирәк, оештырырга кирәк, шуңа күрә дәүләтнең үзе дә була. Менә тел турында әйтәбез. Икенче караганда телдән соң әйтәбез инде безнең мәгариф министрлыгылар аңа керәләр. Безнең мәдәният министры,
Әгәр дә безнең концертларыбыз булмаса, безнең театрларыбыз булмаса, безнең композиторларыбыз булмаса, безнең артистларыбыз булмаса, безнең биючеләр булмаса, аны ничек итеп халыкка җиткерергә һәм халык бит инде үзенең фольклор аша, үзенең бөтен шушы мәдәният министры аша үткәргән, бөтен әйберне үзе аша үткәреп, балаларына, аныкларына бирә. Андый мөмкинлек булырга тиеш. Икенче караганда, менә без әйтәбез инде, әгәр дә Татарстан күләмендә нигә без үзебезнең милли кием бәйрәме дип көн игълан итмибез? Халыктан да бит инде милли кием зур әйберләрнең берсе. Шуңа күрә безнең артистларыбызга, кешеләргә, халкыбызга, кызларга, егетләргә милли киемне күрсәтергә тиешбез. Без милли ризыклар буенча халыктан да алга барып барабыз, үзебезнең бәрешләрендә дә, губадияларында, эшпишбакларында, алар инде бренд кебек хәзер күп кенә нәрсәләр белә, ул да булырга тиеш. Шул вакытта татарлар дигәндә спортта бар. Безнең бит инде спортлар буенча шушы көрәшүләрме, ат чабышлармы, кул көрәштүләрме, бүтәннәр, алар бит бездән чыкканнар, без спорт ягыннан барырга тиешбез. Менә килеп чыга безнең гаилә, безнең килеп чыга дәүләт төрле яклап, һәм иң мөһиме инде безнең ул җәмгыять. Халык, безнең күп кенә иҗтимагый оешмаларыбыз бар, үзәкләребез бар, аларның да өлешләре монда бит зур. Алар да булырга тиеш. Шуңа күрә менә шушыларны караганнан соң безнең аңлап менә шу каркас турында уже күп кенә әйберләр уйларга керелгән. Һәм без әйтәбез инде менә үзебезнең сайт аша, үзебезнең булган мөмкинлекләр аша без аны хәзер җитәкчеләргә, халкыбызга, кешегә, татар кешесенә җиткерәбез һәм чакырабыз. Килегез, күрсәтегез, ярдәм итегез, бергә язабыз. Әгәр дә без беренче көннән бу бит теге академический эш түгел, Фәннәр академиясына бирдек тә, алар яздылар да, без кулны куйдык та, халыкка бирәбез, мәгез, эшләгез, без сезгә стратегия, безгә андый кирәк түгел. Безгә бу стратегияны язган вакытта аның халыкның күңеленнән үткәрергә кирәк. Һәрбер кеше үзенең фикерен безгә язып җибәрмәсә дә әйтергә тиеш. Менә бу миңа ошый дип. Бу безнең турында ди. Монда безнең әби-бабайларыбыз да бар, мин дә бар. Киләчәктә безнең балалар, аныклар да бар. Бу әйбәт әйбер дип. Шуңа күрә алар да булырга кирәк. Шуңа күрә менә безнең төп мөнәсәбәт шушы стратегияның беренче көнне игълан иткәннән соң менә халыкка барып җитеп, аларны үзебездә җыеп фикерләре белән бер команда булып, зур команда, менә 10 миллионлык команда булып, без аны язарга, чөнки аннары без аны үзебезгә бирәбез тормышка ашырга. Менә син аласың шушындай стратегия, документ, мин татар дип, мин рухлы, мин шуңа кирәк, миңа шулай кирәк дип, һәм біз аны бергәләп тормышка ашыра башлыйбыз. Тагын иң зур сорауларның берсе, аны без түгәрәк өстәлләрдә әйтәбез инде, финанс. Күп кенә чараларны һәм телне саклап калып алга барыр өчен финанслар кирәк. Дәүләт ягыннан караганда, шушы безнең үзебезнең республика күләмендә бюджет дигәндә балалар бакчасы дип әзәбез. Мәктәпләр турында, безнең педагоглар турында, тәрбиячеләр турында безнең бит бюджетта бар. Без китапларда язабыз, киноларда төзәбез, бөтен нәрсә күп әйбер бар. Шуңа күрә менә шу стратегиядә шушы булган финансларны без карап, алар дөрес алып барамы? Аларның эффектлары ничек? Без монда нәрсә һавадагы чыпчыкларга атабызмы, пушкалар белән, яки безнең һәрбер бюджеттан барган бер сумыбыз халыкның теленә, рухына ярдәм итәме? Менә шуларны белеп, без корректировка ясарга тиешбез. Әгәр дә без әйтәбез икән, халыктан да менә шуларны үткәргәннән соң безгә финанслар җитми дип, әйдәгез безнең карыйбыз. Без шушы документ белән инде игълан итәбез хөкүмәткә, президентыбызга әйтәбез. Менә безнең Татарстан күләмендә, Россия күләмендә, әле менә миңа бүген Нижневартовскидан безнең җитәкчебез Рафаэль әфәнде шалтырата. Василий Гаевич, мин ди губернатор исеменнән ди, үзебезнең автономиядан ди грантка проект яздык ди. Икенче атнага Алла бирсә барабыз ди, безгә ди 150 мең ди грант бирәләр ди. Үзебезнең телне, эшләрне алып барыр өчен. Безнең грант системалары бөтен нәрсә, менә бу итне безнең өчен зур тәҗрибә һәм үрнәк. 150 мең кем өчен акча түгел, кем өчен зур акча. Әгәр дә команда яса, бу субханалла, әгәр дә син аны үзең аша үткәреп, халык аша үткәреп, алып кайтып бергә эшләсәң, аның эффекты берничә тапкыр зуррак була. Кисәдән чыгарып бирү бер әйбәт, бер караганда әйбәт, менә эшләп табып үзең ашаган әйбер, ул тагы да әйбәтрәк, тәмдәрәк була. Шуңа күрә менә безнең исәпләр шулай, һәм бер караганда безнең ашыгасыбыз килмәй, ләкин икенче караганда без бу документны Алла бирсә 2нче елга республика көне хәтле кабул итәргә тиешбез. Чөнки бер караганда безнең аның өчен
цифрлар кирәкме, аналитик кирәкме, күп әйберләр тарихи яктан да, тормыш ягында сибелеп алар баралар. Шул вакытта без әйтәбез инде, без хәзер турыдан-туры 100 еллыкка барабыз. Шуңа күрә, әгәр дә без бик актив булып, һәм шушы түгәрәк өстәлләр арасында, халкыбыз арасында барып җитеп, шул вакытта сезнең аша аларга да барып җитеп, кире әгәр дә информация да җыелып алып, аларны анализ буенча бергә туплап, минем уйлавымча булырга тиеш. Аның канунлыгы турында сүзләр күп хәйри. Кайберсе әйтә, ул бер генә битлек булырга тиеште, кайберсе әйтерлек, ул 500 битлек булырга тиеште. Без менә хактан да җыйгачтан күребез, оптимальны табып, ансын күребез. Һәм иң зуры инде, әле мин сезгә теге әйткән юк әле, сезгә сер генә дип әйтәм, ул ничек дип аталырга тиеш. Исеменә карап җисеме. Шуңа күрә без халык арасында конкурста игълан итәрбез әле. Менә сез сул, әгәр дә без аны язсак инде, татар халкының стратегия буенча алга баручымы, или без аны ничек, яки безнең татар халкының үзенә йөрәгенә үтеп керә торган кыска гына җөмләле бәләкәй лозунгта мөмкин булырга тиеш. Шуңа күрә без моны шушы стратегияны язган вакытта параллель куеп, халык арасында, шәхесләр арасында шундый конкурс игълан итеп, Алла бирсә, безнең теге халкыбыз арасында андай тырыш кешеләр күп, безгә теге ярдәм итәрләр дип уйлыйбыз. Һәм менә мин дөрес аңладым, Васил Аязович. Әгәр дә менә үзенең милләтенең юлын күзәткән, аның үсешен теләгән һәркем, ягъни милли үзаңы булган һәм милләте өчен бурчланган һәркем, менә бу стратегияда үз фикерләрен булдыра ала, үзенең тәкъдимнәрен кертә ала. Менә бүгенге көндә сайт аша. Бик дөрес. Адресыбыз бар. Чөнки бүгенге көндә инде менә тәнкыйть фикерләре күренә башлады. Социаль шәһәрләрдә дә имеш андай яшьләрне катыштырмыйлар бу стратегия. Булсын бөтенләй без һәр вакытта да ачык. Шуңа күрә яшьләр өчен дә булачак, авыллар өчен дә булачак, уртадагылар да булачак, хатын-кызлар өчен, егетләр өчен бөтенесе дә була. Шуңа күрә без көтәбез. Без барыбыз да катнашабыз. Без һәрбер язган фикерне тәнкыйть дип язмаячакбыз. Без әйтәбез, бу безгә килгән теләк дип. Һәм без аны үзебезгә кабул итеп эшләячәкбез. Васил Аязович, менә сез бу вазифага керешкәннән соң озак кына вакыт, күп вакытыгызны сарыф иттегез. Һәр төбәктә диярлек татарлар белән очрашуга, чит илләргә дә чыгып татарлар белән очраштыгыз. Һәм менә сезнең шәхси фикерегезне беләсегез килә. Менә бу стратегияны булдырдык ди. Аны эшләп чыгарга, чыннан да булдырырга һәм аның уңай нәтиҗәсе булсын өчен татар халкында потенциал бармы? Сез ничек саныйсыз? Потенциал бар. Моның буенча теге бош ватып, вакытны юкка үткәреп, теге сөйләшеп утыру да юк. Хактан да безнең халыкны көчле рух ягыннан да, үзенең теләкләре буенча да төрле кешеләр бар. Ләкин урталап әйткәндә без көчле халык, андый мөмкинлек булачак. Ләкин минем бер генә сүз әйтәсем килә. Менә бит инде стратегия язгачтан кемдер әйтер, менә стратегия хәтле яшәдек, стратегиядә нәрсә яшибез, аны ничек без үлчәүгә алабыз дип. Отчетность булырга тиеш, без менә ничек күрергә тиеш, кичә стратегиясыдан юк иде, бүген яздык та без нәрсә бер башка биегрәк булырга тиешбез, матуррак булырга тиешбез, көчлерәк булырга тиешбез, иртәгә нәрсә дип өметләр белән. Шуңа күрә менә ул планнар белән эшләп барганда без күрергә тиеш рух ягыннан, тел ягыннан, үзебезнең бердәмлек, иң зурысы бердәмлек һәм алга бару буенча. Ни өчен бу сорауны бирәм, чөнки күбез пессимистик уйларга да биреләбез соң арада татар халкының менә. Әйдәп баручы шәхесләреннән дә күп фикерләр ишетергә туры килә. Шуңа күрә сезнең шәхси фикерегезне беләсе килде. Бу бит инде менә әгәр дә карап карасак, ЮНЕСКО буенча көннән-көн ничә телнең югалганын без белеп торабыз. Шуңа күрә бер караганда пессимист булырга инде ул безгә ярдәм итмәячәк. Без әкрен генә шулай дип бетәсәбез, интеграция була, интернет була, тегеләй була дип, но алай ярамый. Әгәр дә без үзебезнең җитәкчеләр ягыннан, үзебезнең оешмалар ягыннан, халкыбыз һәм шәхес ягыннан, кеше ягыннан үзебезгә карамасак, менә без әйтәбез бит инде бер караганда, мен әйтәләр,
Татар тілі меңа нәрсе береді? Аның үшін біздің біріншіден ең ғади аңа жауап. Бұл сенің әнейің тілін. Әнейің сені дүңгіға кетірген. Сен не деп мәғанәсіз сұрау бересің, меңа нәрсе береді деп. Бұл әнейің тілін. Әнейлеріні сойламайлар. Мына шулай әкірінләп кетіп, аңлатып, бүтін нәрсеге. Алла берса, менің ойлауым бойынша көп кенә кішілерге бұл файдалы документ болашақ. Маңа тұтынып біз алға барашақпыз, шірәшақпыз. Енді бұл сәфар қылылар бойынша тағын бір сөз үстер едім. Мен өзімнің вазифаларымны өтеулі бойынша мен премьер-министрінің орынбасары. Бүгінгі күнде Татарстан біздің Ресей көлемінде ең алда барушы регионларының бірсі. Біздің Татарстанға, біздің жетекшілері бізге бүтін өлкелерде бик матур қарайлар. Шоңа көре мен қойдағына бармасам да, ең бірінші шушы өлкенің жетекшісіне хат жіберем. Мен міне шундай кіші, сіздің өлкеге келем, һәм менің белән сіздің белән очрашуыгызны сорар идем деп, һәм күп кенә барган җирләрдә мен беренче җитәкче белән очрашам. Үзем белән алып керәм безнең андагы булган татар автономия җитәкчеләрен. Беренчедән бу булар өчен бәләкәй генә экзамен. Мин карап торам, аларның авторитетлары бармы? Алар үзләре торган җирдә власть белән ничек эшлиләр? Нинди сораулар күтәрәләр? Эшләрлекме алар? Кабул итәләрме аларны? Нинди авторитетлары бар? Икенче караганда мин инде алар исеменнән җитәкчеләргә, менә безнең Татарстан ягыннан президентыбыз белән, бүтән өлкәләр белән бу икътисади ягыннан һәм эшләрне эшләү буенча договорларыбыз бар. Шуңа күрә мин әйтәм, менә шулар буенча безнең ничек дип аларны да карыйбыз. Шуңа күрә бу безнең эшли торган җитәкчеләр өчен нык файда. Карвакта киләбез, эшләми торган җитәкчеләр өчен бу халыктан да авыр сынау, мен әйтәм, ничек инде алай. Сезне белмиләр дә, кабул да итмиләр, тыңламыйлар да, сез былай дип бездә йөрисез дип. Шуңа күрә бу эшчеләргә андый җитәкчеләребез күп. Мәсәлән, нинди регионнарда икәнен әйтә аласызмы? Ансыр әйтмим. Ярый. Әлбәттә инде менә бу стратегия нигезендә. Менә минем соңгы барганым Сыктывкараймы. Сыктывкарда Коми өлкәсендә без 6-нчы съезд үткәрдек. Анда глава килергә тиеш, ләкин аңа командировка бара алмады, аның аппарат җитәкчесе килде. Глава исеменнән съездны ачып җибәргәндә сәлам хат укыды. Анда дәүләт советының рәисенең урынбасары килде. Милләтлек эшләү буенча министр килде. Безнең залда бүтән шәһәрләрдән, муниципалитетлардан Коми өлкәсеннән җыелган делегатлар иде, йөзләп кеше. Менә бит бу авторитет. Авторитет шундый өлкәнең җитәкчеләре килеп, съездны тәбрикләп, сәламләп, аларның фикерләрен белеп утырып сөйләшү, андагы булган татарларга алар әйтәләр, менә сез килдегез, сез үзегезнең дәрәҗәгез белән, менә шулай әйтәсез дип, без сөйләшеп, уртага утырып сөйләшеп кайтып китәбез, шуңа күрә ярдәмендә булыр өчен. Менә ул авторитет, татарлар авторитет булган өлкәдә татарларның эшчәнлеге, аларның менә милли эшчәнлеге чыннан да алга киткән дип әйтә аласызмы? Алар бергә бәйләнгән. Менә сез кирер алдыннан гына безнең монда Нурдин әфәнде иде. Ул безнең Приморьедан Находканың автономия җитәкчесе. Ул яклардагы безнең иң авторитетный җитәкчеләрнең берсе. Ул әйтә, миңа хәзер ди яңа гына хакимияттән шалтыраттылар ди. Бер атнан ишеннән ди зур форум үтә ди. Губернаторларга кандидат килә ди. Мине язганнар ди, чакыралар, чыгыштырырга телиләр ди. Менә Инде башка сорауга күчик. Менә бу стратегия нигезендә нинди дә булса проектлар эшләнәчәк. Шулай бит, чөнки ул стратегияны тормышка ашыру өчен проектлар кирәк. Бүгенге көндә Татар конгрессының бик күп проектлары бар. Менә алдагы вакытта безне көткәннәре ул татарча диктант һәм татар кызы халыкара бәйгесе. Татарча диктант белүебезчә быел аеруча масштаблы уза. 300-гә якын нуктада татарча диктант язачак бөтен дөнья. Инде татар кызы ул бөтенләй сез милли шурага килгәннән соң бөтенләй яңа статус алып, халыкара дәрәҗәгә чыгып, зур Казанның иң зур биналарының берсендә быел чын бәйрәм булып узачак. Менә шу ике проектыбыз турында сөйләшәсе килә.
Çünkü bilemsiz bir yıl yakında kelgeç, mesela Totar Kızı proyektine ayrıca katlı talepler koyduk. Hem bir yıl biz bu hakta da söyleştik. Ufada ötken Totar Kızı beygisinden son. Bu yıl siz onun hazırlık derecesini kuzetip bardınız mı? Bu yıl siz kanaat mı? Onda katnaşuşlardan, onların dilini, gırıf adetlerini bilüğünden hem ne olmayan şu konkurstan. Bu сұрау миңа бәләкәгенә авыррак. Ни өчен дип әйтәсем килә? Әле менә бу эшләгән эшләргә билге кую иртәрәк. Икенче караганда канәгать дип әйтә алмыйм. Чөнки команда бик матур эшли, ләкин бу бит дөнья масштабында име. Кемдер бик актив эшли, кемдер эшләми, кемдер кирип китә алмаган. Менә шушы татарча диктант турында әйтәбез. Бу бит инде хактан да һәрбер өлкәдә, һәрбер шәһәрдә, һәрбер безнең автономиядә, диаспорада, безнең үзәкләрдә үтәргә тиеш. Аның өчен мөмкинлекләребез бар. Бүген интернет аша да, бүтән яклардан да кирип китәргә була. Кайберләр әйтә, безгә ул кызык түгел ди. Кемдер әйтә, без уже җигереп йөрибез ди, безнең мондый әйберләр китте. Кемдер инде ярдәм сорый. Шуңа күрә әле кайберләре үзләренең тагын күңелләреннән, йөрәкләреннән моны үткәрмәгәннәр. Кемнәр инде үткәргән, кемнәр аңлый башлады, алар инде беренче көннән йөгереп эшлиләр. Шуңа күрә без менә күп кенә җитәкчеләргә конгресс аша үтә торган чараларда бөтен дөнья һәм татар халкы өчен кирәк өчен, бу татарча диктант татар халкы өчен кирәк. Без аларның инде эшләрендә бурыч итеп күрәбез. Һәм ел башында аларга бурыч итеп куябыз. Менә бу былтыр татарча диктант язганнан соң мин һәрбер автономия җитәкчесенә язып җибәрдем. Икенче елга біз татарча диктантны үткәрәбез икенче форматта. Сифаты ягыннан һәм сон ягыннан. Шуңа күрә әзер булып торыгыз, эшләгез, табыгыз, әзерләгез бөтен нәрсә дип. Кемдер аңа хактанда сифатлы һәм үз йөрәге аша үткәреп карады, кемдер уйлады, бер кагаз килде дә аны карабыз дип. Шуңа күрә менә безнең инде команданы карый, кем ничек әзерләнә, кем күпме кешедә, күп урында әйләндерә ала. Без араннан соң үткәргәннән соң бик матур әйтеп, кавычкалар белән сөйләшеп аласы җитәкчеләр дә булачак. Шуңа күрә моны эшлибез. Елдан ел татар диктантында катнашулар саны буенча, урыны буенча, сифаты буенча үтәргә тиеш. Алла берсә, менә мин әйтәләм инде, әгәр 10 миллион дөнья күләмендә без 10 миллион татар дибез, алабыз инде бәләкәйне яшьләрне, кем инде урында ятып тора алмаганнарны, менә калганнары катнашырга тиеш. Мин шул вакытта әйтәләчәкмен инде, мин хәзер менә күнәгать дип, чөнки барыбыз да язып чыктык дип. Башта билгисенә карамыйча, әйме? Башта сан буенча. Аннары сул санга җиткәчтән инде сифатына карыйбыз. Безгә икеле кирәк түгел. Эшле ул дәүләт билгесе булса да безне матурламый, безгә 4 кенә 5 кирәк. Шуңа күрә канәгатьлек әле монда ныклап барасы бар. Бу татар кызы бәйгесе буенча, бу хактан да безнең өчен бик мөһим. Чөнки без һәр вакытта да әйтәбез, ике зур үзебезнең татар халкы өчен әйтемне беренчедән ул җумаханиләрнең аяк астында. Һәм икенчедә безнең өчен зур урлык, безнең кызларыбыз, безнең киленнәребез, хатыннарыбыз, әниләребез һәр вакытта да чиста, пөхтә, гаиләле, мәхәббәтле, нинди генә матур сүзләр бар, аларның барысын бергә җыеп әйтергә була татар кызлары һәм татар хатыннары турында. Шуңа күрә без менә шу бәйге аша күрсәтәсебез килә үзебезнең тәрбияне. Тәрбия иң монда төп мөнәсәбәт татар кызлары. Тәрбияле, акыллы, чибәр, гүзәл, телен белә торган, гырыф-гадәтләрен белә торган, җыр моңнарын аңлый торган менә бу шуның өчен. Без быел бәләкәй генә аның форматында үткәрдек. Без аны ел сайын анда 12 генә кыз финалга чыга иде. Быел булачак 14 кыз. Һәм шуңа әйтәсем килә, нинди кыз кайдан, өлкәдән, илдән килгән кыз җиңүче чыга, безнең икенче елга бәйге шунда күчә. Шуңа күрә менә без былтыр Уфада үткәргәндә безнең Татарстан кызы җиңеп чыкты да, шуңа күрә без быел Казанда. Шуңа күрә менә 14 кызлар арасында безнең Татарстан кызы бар.
Алла берсе карарбыз. 14сенең дә беренче урынга алырга мөмкинлекләре бар. Нык зур. Хактан да хәзер өлкәләрдә дә, җитәкчеләрдә мин берничә өлкәгә барып карадым. Атыгы зананиларны хактан да безнең җитәкчеләребез ныклап карыйлар, сойлыйлар, аңлаталар. Менә бу бәйгене без дөнья күләмендә үткәрә башлаганнан соң, менә шушы бәйге аша biz стратегияның бер пунктын үтидә алып барабыз инде. Чөнки без кызларга үзебезнең татар кызларына тәрбия бирәбез. Менә мин 14 кызның исем фамилияларын карап чыктым. Бер нинди дип әйтергә була, универсальный исем фамилиялар юк. Барсында субханалла татар фамилиялары, татар исемнәре, татарларның әти исемнәре. Бу хактан да горурлык чык калмаганбыз. Чык калмаган шуңа күрә менә шушыны үткәртеп, күрсәтеп, менә ул стратегия шулай инде. Татар диктанты ул стратегияның тагын бер пункты. Без телне бу диктант булганда син яза белергә тиеш, укый белергә тиеш, фикер итә белергә тиеш, аңлый белергә тиеш, хата ясамаска тиеш. Бу чыктыкта түгәрәк столында ярсага сөйләштек тә, бер-беребезгә билге койдык түгел. Бу көчле мотивация. Чыннан да һәм ул телгә игътибар юнәлтү өчен бик яхшы чара. Сез үзегез татарча диктант язарга әзерләнәсезме? Бу язачаксызмы? Шакырабыз дип әйткәннәр, карарбыз. Һәм тагын нинди проектларга менә бу арада гына өстенлек бирәчәксез? Менә шушындый зур масштаблы проектларга. Нинди проектларның потенциалы менә хәзер үк бар дип саныйсыз? Менә без әле яңа гына сайт турында әйттек бит инде, әйме? Сайтларны хәзер сайт, газетлар, бөтен нәрсәләр үзебезнең форматны әйтәбез. Без сезнең белән һәр вакытта да дус яшадык, алып бардык. Әле күп тә түгел генә безнең бөтен татарча яза торган баш мөхәрримнәр белән монда очрашып чыктык, әйме һәрбер бурыш кылдык. Һәм инде Алла берсә, менә Гөлназ ханым әле миңа проектны бүген сөйләде инде, алты. Без ноябрь азакларында бөтен өлкәләрдән, җирләрдән үзебезнең автономияларда, үзәкләрдә эшләүче корпунктларның язучыларын монда чакыртып өйрәтә башлыйбыз. Шуңа күрә без менә дөнья күләмендә, Россия күләмендә корпунктларыбыз бар инде, ләкин һәрбер автономиянең үзенең язучы бар. Алар кемдер Facebook'та утыра, кемдер социаль челтәрләрдә, Instagramнарда, ниләрдә, кемнәр сайт алып бара, кемнән бездән алып бара. Шуңа күрә газетләре бар, журналлары бар. Без шуларны бергә бер төркем итеп, безнең сайтка бәйләп, зур пирамиданы дөрес куясыбыз килә. Шуңа күрә иң зур чараларның берсе, менә без аларны ноябрь азагында монда җыеп, укытырга, аңлатырга, аларның булган сорамнарына, тәкъдимнәренә, бөтен нәрсәне карап, менә шу безнең сайттан чыгып, вертикаль ясыйбыз килә. Безнең иң зур хыялларыбызның берсе, аның буенча татар кешесе койда гына яшәмәсә дә, иртә белән уянгансын, иң беренче безнең сайтка карап, татар дөньясында нәрсә булды микән дип, аны укып карарга тиеш. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.